Бүгінгісі күндә Илнат Фархуллин татар эстрадасында нәрсәне үзгәртер иде? Жоқ, мен бір нәрсе өзгертмесем, мен татар эстрадасымен шәхсән мен өзім үшін жауап берем. Мен қанағат. Демек, барысы югары дәрәҗәдә. Миңа ошый дип уйлыйм. Үземә килгәндә инде иң мөһиме үзең булып кала дип уйлыйм. Нәрсә үзгәртергә тырышырга кирәк түгел. Һәр артист үзе булып калырга калса, шул вакытта минем уйлавымча результат булар. Ничек уйлыйсың, бүгінгісі күндә менә безнең җырчылар арасында татар эстрадасында дуслык була аламы яисә бармы ул? Дуслык бар инде, ничек булмасын. Ул бит кешедән тора. Мәкаль. Айдар абыйның яраткан мәкале. Бер чыккан сыер бүтән көтүне буклый дийме. Әгәр дә араңда бар икән, ул бергә җыелышып утырган. Син телисеңме ул дуслыкны, теләмисеңме? Ул барбер эшли инде ул үз эшен. Шуңа күрә монда һәр кешенең үзеннән тора. Кешелеклелек ягыннан, һәр кешенең үзенең характеры, һәр кешенең үзенең нәрсәсе. Булай мин һәрберсе белән аралашам. Яратмаган артистларың бармы? Юк. Не, бөтенесен яратасыңмы? Мәсәлән, мин металлар белән йокларга җыенмыйм, яратасым или яшәргә җыенмыйм. Ярату сүз нәрсәсен ул. Һәрберсен яхшы караш. Син хәзер теге хөрмәт дип әйтегез. Һәрберсен мәхәббәт дип аңламыйм. Һәрберсе белән дә яхшы мөнәсәбәттә дип уйлыйм. Минем күңелдә шулай. Мин һәрберсенә Аларныкы да билгесез. Аларныкы билгесез.